Хатын кызлар арасында иң моңлы җырчы. Бәхет белән сагышар асын, шын сөюгә ышанмаган кеше бер ялгызы калып барасын. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша кемгә тиңеп барып кирәк, узар өчен урау юлларда. Уйламыйча узып буламы, йөрәгендә йөртеп ярасын, шын сөюне татымаган кеше бер ялгызы калып барасын. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша кемнәр узмаган, һәркемгә тиңеп барып кирәк, узар өчен урау юлларда. Әрнемичә үтеп буламы, дауаламыйча җанга дәвасын, моны сөюдә юлыкмаган кеше бер ялгызы калып барасын. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша кемнәр узмаган, һәркемгә тиңеп барып кирәк, узар өчен урау юлларда. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша кемнәр узмаган, һәркемгә тиңеп барып кирәк, узар өчен урау юлларда. Узар өчен урау юлларда. Сирина Зәйнетдинова.
Şolay uq bugün kun davamında, keng davamında bizni sindirishi muzikantlarga da rahmatlarimizni yetkazdik. Bayanday Nurmuratov, gitarada Ilgizar Hasanov, ham eng shiver skripkachi qizlarimizning birisi Dina Zakirova. Сирина Зайнатдинова Bulgar Radyosu 5. Milli Muzika Premiyasının altın bilen бүләкләнә. Мәртәбәле диплом, әлбәттә чәчәкләр бәйләме, тамашачыларыбызның алкышлавы. Сүзләр авторы Гөлнур Айзатулова, көе исә Сирина Зайнатдинованыкы.